Selam dostlar. Әйдәгез буш вакытыбызны бергәләп үткәрик. Мин сезне онлайн сәяхәткә чакырам. Шәһәребезнең Ирек мәйданына юл тотабыз. Менә без Ирек мәйданына килеп җиттек. Моннан берничә 100 ел элек Идел буе булгары һәм Казан ханлыгы чорында биредә Казан шәһәренең шиге булган. Казан ханлыгы чорында монда тирән чокыр булган. Ленин бакчасы урынында сазлык җәелеп яткан. Ул вакытта шәһәр агач дивар белән уратып алынган. Диварларның шәһәрдән чыга торган капкалары булган. Һәм бу мәйдандагы капканы Арча капкасы дип атаганнар. Чөнки шәһәрнең бу читендә урнашкан юл Арча шәһәренә илткән. Соңра бу мәйдан театр мәйданы дип атала башлый. Ни өчен? Чөнки 1802 елда биредә беренче шәһәр театры ачыла. Бу театрда крепостной артистлар уйный. 1815 елда янгын чыга. Театр янып бетә. Һәм 1852 елда Ленин һәйкәле урынында таштан төзелгән театр ачыла. Ләкин 1919 елда театрда тагын янгын була. 1924 елдан театр мәйданы Ирек мәйданы дип атала башлый. Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрын Бөек Ватан сугышына кадәр үк төзи башлыйлар. Ләкин театр сугыштан соң гына төзелеп бетә һәм 1956 елда ачыла. Шулай ук биредә Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе, Салих Сәйдәшев исемендәге зур концертлар залы, Татарстан Республикасы министрлар кабинеты һәм Казан ратушасы урнашкан. Алар турында без әле сезгә сөйләрбез. Вакытыгызны файдалы һәм күңелле үткәрегез дуслар. Сау булыгыз.